Балташ районы халқы район газетасына һәм вакытлы матбугатка язылу буенча без һәр вакытта бик тырышып эшләп киләбез һәм аның нәтиҗәләре дә бар. Һәм без уже 98 елдан бирле газет журналларга язылу буенча Татарстан күләмендә иң алдынгы урыннарда барабыз. Вакытлы матбугатны бу эшләргә илтеп бирү өчен безнең районда 2 почта маршруты төзелде. Ул 351 километрны тәшкил итә. Район үзәгендә почтальоннарның хезмәтен җиңеләйтү өчен опорный пунктлар куелды. Шул опорный пунктларга газет почталары илтеп машина белән илтеп куела. Почтальоннар шуннан алып халыкка өләшәләр. Бездә бары тик тырыш почтальоннар гына эшли. Менә шуларның берсе Сосна бүлекчәсеннән Гөлсия Әхмәдҗанда. Бик тырыш, эшен намус белән башкара, җиренә җиткереп, кеше белән уртак тел таба. Тыңлый җырын тыңлый балташлар, Кушам күрергә дип сезне якташлар. Кушлар кебек очып мине кайтырмын, күрергә дип сезне. Түгән Сосна почта хезмәткәрләре, үзем инде мин почта җитәкчесе, менә минем 2 почтальоным хәзерге минутларда почтаны кабул итеп алдык. Менә Гөлзилә апа инде безнең 26 ел шушы авылга хезмәт күрсәтә. Почтальонның эше бик катлаулы. Алар һәр даим кешеләр белән тыгыз элемтәдә, һәр гаиләгә үзенчә һәр гаиләнең хәлен аңлап, аларга якын килеп, алар белән ничек эшләсен инде ул 100% үзе белеп эшли. Кем нинди газет укыганын белә, кем нинди темага укырга яратканын белә. Һәм хезмәт газетасы инде безнең өчен ул хезмәтсез булмый. Шул сүзне әйтәләр бар кешедәген. Инде почтальон үзләре дә алар әзерләп бетергәннәр кешегә. Һәр квитанцияның беренче юлында безнең инде хезмәт газетасы тора. Sizlere de size durmuş hallerinde sıraşıp sileşebiz hanım bilen kichkina balalara kadar bizning Gülsiyla paydi sog'inib ketib turarlar edi. Biznikilar bizning yanıklar. Kim alıp gile, kimga kimden xabar yanıvın, kimge ne bile, Почтальон. 1990 yılının 11 martında poçtaga pensioner apay çıkkaç, onun oruna işe kirdim indi. Şundan beri mine bu yıl 26 yıl şuşa poçtada tırış hizmetimni koydum. Avul halkı bilen bek anlaşıp işledik, Allah'a şükür. Hazır yola çıktım, Mart ayın işlegeç gitem dege, şimdi biler bir indi, hayanım ezerek işlesem bulmayayım, ceyge kadar deyip bek yoksınışıp karşı alalar indi boydu. Gözüyle benim hoşum ol. Ben okugan vakitte de bek yarattım. Bek tügel kişi. Poçtada işlegende her birsin tiyenge bütünsün tügel getirip bireydik pensiyonda, subsidiyanda, gazetlarında. Rahmet, ilgilegen kursun pensiyasının, bağlarının ilgilegen kursun. Benim avul halkın hizmetli aldım, onlar beni işleydi. Rahmet halkıma, avul halkına. Her birisi isen sağ olsunlar, selamet yaşasınlar. Birovga da bir şu hasret kilmesin diye. Почтальон alıp gile.